Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта популяр җырчылар һәм шул ук вакытта үрнәк гаилә, бик матур үзләренең иҗатлары белән халкыбыз күңеленә кергән җырчыларыбыз, Татарстанның ат казанган артистлары Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова. Исәнмесез. Исәнмесез, барлык безнең караучыларга ялкынлы кайнар сәлам. Шын булса гомергә бер була, син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаган һавадай син кирәк миңа, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел, мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Очрашырга дип сөйләшсәк тә име? Менә шушай узаклап кына, сезнең вакытыгызны табып кына, сезнең вакытыгызны эзләп кенә очраштык. Моның сәбәбе сезнең теге һәр вакытта да каядыр булуыгыз, мәшәкатьләрегез күп була белән бәйле. Теге урысларда бар бит әле бер фразеологик әйтем дип әйтәмсең инде, как белка в колесе диләр. Теге тәгәрмәч эчендәге тиен шикелле. Сез миңа мин шуны хәтерләтәсез дөресен генә әйткәндә. Менә шул уңайдан мин сезгә шундый сорау бирим әле. Сез бит инде күп балалы гаилә, 3 ир-егет үстерәсез. Шул вакытта сез сәхнәдә дә үзегезнең урыныгызны тотырга тырышасыз. Сезнең өчен иң авыру нәрсә? Гаиләне тартып барумы? Әллә сәхнәдә үз урыныңны тотумы? Популяр булуны югалтмамы? Нәрсә авыррак сезнең өчен бу тормышта? Гаиләне алып бару инде ул теге ничектер бер гадәти шөгыль шикелле дип әйтәм, соң инде гадәти бер нәрсә. Чөнки ул гаиләне берничә алып бармыйча булдырамыйсың, аны бит инде алып барыр өчен, алып барып булдырыр өчен гаиләне булдыргансың бит инде. Өйләнгәнсең, кияүгә чыккансың, балалар туган. Хәзер инде алар берничә тукта булып чыкмый инде дип ташлап булмый бит инде. Кешегә биреп булмый, Алла сакласын. Шуңа күрә ул теге әнинең әйтә торган сүзе бар, үзегез тапкан, үзегез үстерегез балаларыгызны шуның шикелле. Иң авыррагы дип әйтәм инде теге менә бераз гына барбыр теге көч таләп итә торганы, финанс яктан да таләп итә торганы, все-таки ни дип уйлыйм, теге Икенче сорау. Сәхнә. Чөнки ул менеп, сәхнәгә менеп җырлау гына ул була, бөтен кешеләр булдыралар. Менә оператор да булдыралар, тегесе дә булдыралар, кирпич салучы да, төзүче дә. Тотынып тору ничәдер еллар, фәлән ничә еллар, дистәләгән еллар тотынып тору менә савыррак. Чөнки бүгенге көндә аны яшерен батырын түгел, аңа беренчедән булып финанс таләп итә бик каты, бик күп. Аның рекламасы бар, аның бар ротациялары бар, нидер хит-парадлары бар. Ул хит-парадларны булдырыр өчен, һәм анда катнашыр өчен, ул ротацияларга бирер өчен каядыр эшләргә кирәк, эшләгәннән соң шул акчаны анда итеп бирергә кирәк. Менә анысы авыррак. Тормыш, гаиләне алып бару, ул Аллага шөкер, без инде аны теге бер ни кебек инде ул, ничек дип әйтик соң инде. Җайланган. Җайланган. Шулай булырга тиеш кебек әйме? Иртән торабыз, ашыйбыз, эчәбез, уже бераз гына кичтән уйланылган бер-ике план, менә шунда барга бар, мондай барасы бар, мондай барасы бар икән дип, бала чагаларны каядыр таратырга, каядыр алып кайрырга, каядыр алып кайтырга, барсы да алары бар инде. Шушы планлаштырган эшләрне эшләгән арада таң каяндыр икенче төрле планнар да килеп чыга да, менә шуннан теге иртән чыгып китсәк, кич кенә кайтып керәбез. Шулай да менә сезнең гаиләдә
ниндидер бүленеш бармы? Менә мин мәсәлән күбрәк шушы иҗатыбыз өчен җавап бирәм, син гаилә өчен җавап бирәсең дигән, әллә инде сезнең ул бүленешсез генә барамы? Ничегрәк бара эш? Укыту процессы күбрәк минем өстә инде. Аха. Дәресләрне әзерләү, сумкаларны тутыру, ул костюмнарны әзерләү, үтүкләү, һәрберсенә образлар табу сәхнәгә, мәсәлән, балаларны ниндер түгәрәкләргә йөртү, концертларга, конкурсларга аның белән ияреп барып, менә Алсуның бит бик күп чыгышлары була. Анда теге русча әйткәндә настраивать итү, менә шул ансы минем якта булса инде, финанс яклары, шушы уен коралларын алу, табу, урнаштыру инде Илназ өстендә. Булай мораль яктан мин үзем дә музыкальный мәктәпне бетергәч, мин аның барлык нечкәлекләрен беләм. Минем һәр вакытта әни шулай ярып йөридер. Миңа ниндидер теге психологик ярдәм биреп, ул бит инде ул 1000 залга чыгып уйнау бик катлаулы нәрсә. Аллаһка шөкер, улыбыз безнең теге бик кыю, ул ягы белән тисенә шагандыр инде. Бүген көннән Калтырап тормый, сәхнәгә чыгар алдына мин киләм янына, улым әйтәм, борчыласыңмы? Юк ди, әни, все нормально. Хәзер мин җыелам да чыгып китәм дип шулай әйтеп. Бүгеннән үк без аны җитмәс идек. Ул теге мәктәптәге укытучы белән кара-каршы гына утыру, ул бит инде иштибәти аңа Тәҗрибә кирәк, тупларга тәҗрибә бирмим. Укытучысына бер төрле уйнарга мөмкин, укытучысының настроениесе булмаска, я монсының үзенең настроениесе булмаска мөмкин, теге кайф булмаса. Ә монда менә син телисеңме, теләмисеңме, куелган бит шул көнне концерт, әйтик анда берәр инде шара, мәҗлес, шунда чакыралар, килгәч, анда барбыр чыгарып уйнарга кирәк. Зал зур, анда 100ләгән кеше, 1000ләгән кеше залда утырырга мөмкин. Шунда инде менә практика үтә. Шул практиканы инде уйлыйбыз инде дөрес иттереп алып бара торганбыздыр дип инде, дөрес юлдандыр дип. Әгәр дә менә хәзердән җиңел булса, ул инде әйтик инде тагын бер 5-6-10 елдан аңа инде ул сәхнәгә чыгып нәрсәдер уйнау, каядыр бару, аңа бернинди авырлыкта китермәячәк. Әти әни тәҗрибәсе ул бит әле иң яхшы тәҗрибә монда күз алдында. Бар нәрсәдә бит. Теләсә нәрсә булсын. Ә менә бу балалар ягыннан караганда, ә менә үзегез, икегезнең иҗат булганда, сезнең икегезнең арадагы иҗатта төп юнәлеш бирүче кем? Җырлар сайлауда, шул вакытта сәхнәгә чыгу образларында, шул вакытта әйдәмне булай эшлибез дигән кемнең сүзе соңгы сүз? Төрле чаклар була инде ул. Төрле чаклар Җырын мин иҗат итәм инде мәсәлән. Җырларын мин язам, аранжировкага бирәм. Миңа тыңлатып карый, мин беренче тыңлаучы. Башка киләбез инде, булайрак булып шаганмы, бәлкем мин бит инде аны бәлкем каядыр теге ынтылып китеп икенче җырга да шатыра. Кат-кат инде беренче көн аннан соң берәр атна вакыт уза, яңадан шул җырны диктофоннан тыңлап карыйм, тагын уйнап карыйм. Сүзләрен үзгәртәбез инде автор белән килешеп. Шуннан соң инде менә таналисларын туры китереп, ул аныкына мин яраклашып, ул минекенә яраклашып, шулай иттереп инде әгәр дә инде гаилә турында җырлар булса, инде без инде бала чагаларында үзебезгә теге көйләргә җайлаштырырга тырышабыз. Аннан аранжировкага биргәч, инде аранжировканы кайткач тыңлыйбыз, үзгәртергә кирәкме, нишәтергә кирәкме, тавыш барып яздыру, ул үзе ярты көн вакытны ала, баруы, кайтуы, шунда эшләве, җырларның теге эшләп бетерү, эшкәртеп бетерүләре. Менә ни иҗат ягыннан теге килсәм, минем өстәдер дип әйтәм инде. Әнә гүзәл әйткәнчә инде кием салым, анда аяк кием алырга кирәк, бала чагасына кирәк, кепкасы кирәк, жилетен тектерик. Сатып алабызмы, тектерәбезме дигәннәр инде ансаны өстәй. Мин шатсам киям, шатмасам юк. Нинди җыр башкарганда инде анда уртага салып, сөйләшеп, обсуждать итеп, менә бу отышлырак булыр дип, дия шулай итеп. Фикерләшәбез инде. Алта карыйбыз шулай итеп. Менә Соңгы сүз
сұрауыңыз соңғы сөз кімнен десеңіз, соңғы сөз икебізден де. Теге мына әйдә син әйт, әйдә мин әйт, әйдә былай шебез түгел. Кайсы тышлырак? Юк икән. Минде действительно юк, мына җырлар тәкъдим итә дә кайберләр менә башка авторлар дип әйтеген. Ну, бәлкем ул тема уже җырлангандыр, ул тема кабатлангандыр. Я кешедә бар, менә алай кабатланасы килми, менә хаманда бер урындык турында гына бөтен кешеләр җырлап бетә алмый. Кемдер гашык турында да җырларга тиеш, кемдер йөрәк турында да җырларга тиеш, шуның шикелле. Менә шулай образны әйтәм мин. Яхшы. Менә балаларга яңадан әйләнеп кайтсак, менә балаларның сүзенә игътибар итәсезме шул ук сәхнәгә алып чыкканда? Бәлки аларның уен коралларында уйныйсы килми. Хәзер бит инде өчесе дә бергә чыгып, гаиләгез тулы гаилә белән дә бергә чыгыш ясаган вакытларыгыз бар. Мәҗбүри чыгару дигән әйберләр буламы? Яисә алар инде теге шүлмәкчедән күрмәкче дигәндәй, сезнең ничек иҗат иткәнегезне күреп, үз теләкләре белән менә шулай, әй чыгабыз дияләрдә чыгып басалармы? Менә бу мәсьәләне ничегрәк хәл Улысына итәсез? килгәндә, олы синьяның менә туганнан бирле безнең белән дип әйтергә була. Инде ул без төрле авылларда концертларга бу Биектау якларында, аннары Апас якларында җиргән чакта, анда авыл клублары бик зур түгел. Безнең инде кай вакытта шулай бик күп состав белән дә бара алмыйбыз, әйтик 5-6-7 кеше генә барабыз. Шул вакытта кемдер оператормы, тавыш оператормы, коляска белән дип тора. Без җырлаган чакта биючеләрме, төрле чаклар булды инде. Нурзада да күтәреп җөргән булды инде, Зәйнәп Фәхретдиновлар белән дә аларның кулларына тоттырган булды инде балаларны. Камил инде безнең күбрәк менә шулай сәхнәдә үсте. Сәхнә артында үсте. Аннан соң инде ул тәпи йөреп киткәч, биючеләрне әйтеп утырып карап утыра, аннан гармунчыларны карап утыра, бик яхшыдыр шуларны күзәтеп утыра. Менә аннан соң киттек без. Ничә яшь булды микән ул вакытта? 1-2 яшь. 5 яшь. 5 булмандыр я 5 яшенә 5 яшьтә. Кичкенә генә бер машина алырга дип, уенчык алырга дип бардык. Аңа ошаган уенчык тапмадык да чыгып киткәндә генә ничектер шул кибетнең кырыенда бер уенчык гармун бар изәнгә. Әлдә гармун исән. Шул гармунны электр алып чыгып китте, уйный башлады. Менә шуннан соң аңа бер машина да кирәкме? Менә шул гармунга кызыкты инде. Менә шуннан үсеп китте дип әйтим, күңелендә нидер шундый теге гармунчыларга карата бер мәхәббәт. Аларның уйнауларын карап торып, аннар телевизорда менә теге. Ну, өйдә дә бит безнең гармун моңнары. Илназ уйный, минем әти уйный. Алар белән дә бергәләшеп шул үзенең зәңгәр гармуннан килеп утырып, кушылып уйнаган булып, кыяфәт ясап утырадыр инде кичкенәдән. Абдулфат Сафинның концертларында кем Башкортстан баянчылары, гармунчылары чыгыш икән, алар менә бик кат-кат әйләндереп, яңадан туктатып, яңадан әйләндереп, менә шуларны тыңлый торган иде. Бүгенге көндә интернеттан менә карап өйрәнә, мәсәлән, менә Ринат Валиевларны, Айнур Моратов, Булатлар, менә бөтен гармунчыларны, Башкортстан гармунчыларын карап, уйнаганнарын өйрәнеп, әгәр дә инде бу көй ошый икән, бу әсәр аңа ошый икән, әзмәз генә теге урысча әйтмеши подбир әйтә ала да, икенче көнне барып укытучысыннан уже теге төгәл рәвештә нотасын сорый. Ул яктан шул, аннары инде икенче абыйларына карап, абыйлары бит нихә без белән чыгыш. Ничә яшьтә чыгып җыри башлады әле? Камилме? 2дә 3. Шул тирәләрдә Безнең җырларда беренче тапкыр. Абыйларына ияреп инде менә энекәшләрдә каядыр күчтәнәч бирәләр, каядыр тәмнә бирәләр, уенчык бирәләр. Тегеләрендә Кызыксындыру чарасы бар. Менә шулай итеп инде мин аларны теге алай күчәнеп, әйдә чыгабыз, әйдә җырлыйбыз, әйдә биебез, монда уйныйбызмы дип алай итеп теге басым ясап әйткән юк. Булгалый кай вакыт кәефләре булмый. Чыгасылар да килми, я сүз тыңламаган чаклары була инде шунда, я сүгеп тә куябыз инде. Төрле чак була. Аннан соң инде аларның битендә теге ни бар? Кызыксындыру чарасынан бер кая чыгыш ясагач без инде обязательно куябыз әкер бер тәмле башап чыгабыз. Тәмләй бер ашап чыгабыз. Ашаумы, кино карарга барабыз инде, уен площадкасына инде ничек. Самый главный игә туп-туры яга илсин. Шул гына алар, иң ошаган шул. Әле бит сезнең улыгыз, икенче улыгыз ялгышмасам, татар малае дигән өченчесе, кичкенәсе. Татар малае дигән конкурста да катнашты бит, анда да җиңү яулады. Менә баланы бит әле мондый конкурсларга катнаштыру өчен ул бит әле бала, ул бит әле кичкенә, бит. Анда да әтиянең үрнәге кирәк. Анда да бит әле ниндидер бер этәргеч булырга, тырышлык булырга тиеш. Менә сез үзегез гомумән ничек уйлыйсыз? Баланың бүтән барлыгы ул гаиләнең әтиянең генә тырышлыгыннан торамы? Әллә инде уланың ниндидер бер Худайдан биргән сәләте дә ярдәм итә менә конкурсларда катнашу? Мин уйлавымча 20% сәләт, 80% тырышлык. Шулай. Менә олысында да сәләт бик көчле бирелгән, әйме? Но менә без бу елда Суздальга барып кайттык. 32нче иҗади җәйге мәктәп
фонд «Новые имена». Денис Мацуев исемендәге стипендия иясе булды Камил. Һәм шуңа инде шушы кубоктан башка инде юллама бирделәр шушы летний школага, Суздальга. Менә шунда бардык, берничә әни килгән, сопровождающий, кайбер балалар өлкән яшьтә инде. Анда Себердән дә бар, Калининградская областлары, төрле төбәкләрдән 120 бала килгән шундый. Менә иҗади, актив балалар. Шунда инде әниләр дә ярып килгәннәр. Менә шу әниләр янып киеп йөргән әниләр балалары белән менә шушы әниләр аркасында ул балалар монда хәтле килеп җиткән. Минем улым да башта әйтә. Вот минем аркада гына син Суздальны күрдең ди. Әйтәм, улым, сиңа не кажется, әйтәм, безнең аркада гына. Без бит сине әйтәм артыңнан ияртеп йөртәбез. Менә шушында шушы Суздальга барыр өчен без 5-6 прослушивание уздык. Бик авыр прослушиваниелар. Аңа күпме әзерләндек. Әйе, ул бит инде үсә төшкән саен бала киреләнә башлап, бераз теге ниләр башлана бит. Инде киреләкләр барлыкка килә бит. Классик әсәрләр бик уйныйсы килеп тормый. Ул инде уйлый инде бөтен җирдә татарча гына уйнасам, миңа яшел ут дип. Но алай түгел. Менә шушы прослушаниелар бары өчен без бик күп классик әсәрләр өйрәндек. Шул ук Яган Себастьян Бах әсәрләре, аның кырыенда утырып, нотасын тотып утырып, әйдә бергә тагын өйрәнек, әле тагын өйрәнек. Көн саен мәйтәм 8 түземлек, үземнең күпме беткән нервы. Мәйтәм 8 такт бүген өйрәнсәң, иртәгә уже сиңа мәйтәм 16 була так. Сарманны әйтегәндә, Сарман кийин ачы кешеләрне сузып уйнарга була. Ярата инде шуларны. Анда юк бит менә теге такт куелган менә. Тартып әдрәк сузып җибәрсәң була. Бу классик әсәрләрдә бит анда уже тәртип. Менә знак шикелле. Каядыр ярыймы, чабырга, каядыр ярамый. Шуның кебек менә тигез барга тиеш аның. Аның авыр шул инде аның. Нан күңел биреп, менә шу халык көйләрен ярата уйнарга, классикларны бик яратмый. Һәм менә шушы классик әсәрләрне уйнаганда кай вакыт хәтта менә безнең инде укытучылар шуны сизделәр, хәтта классик әсәрне уйнаганда татарча мелизмнар чыгып китә Камилнең дип. Әйе, үзе кыстыра. Но менә Суздальга баргач, аны кыстырырга ярамый икәнлеген аңлап кайтты. Чөнки шушы татарча әсәр белән генә ерак китеп булмый, әйтәм, күрәсеңме, мировой уровеньга чыгар өчен безгә мировой классику надо учить дип. Шулай итеп бик күп нәрсәләргә өйрәнеп кайттык. Һәм шуны менә сез сорадыгыз бит әле балаларның кирлекләре була дип. Кичкенә вакытта балалар белән җайлы бер 10 яшькә хәтле. Аны син ничек телисең, шулай боргычларга була. Ә менә уннан соң инде башлана. Үзенең сүзе бар аның. Менә мин бүген менә моны уйнамыйм. Менә шушы әсәрне уйныйм әле ди, мәсәлән, безнең белән зур концертка баргач. Без әйтәбез, иң бай отышлы әсәреңне уйнарга кирәк. Мәсәлән, аның бар попури төрле уен, төрле көйләргә. 4 төрле гармон белән чыга ул. Бу синең әйтәм иң отышлы номерларның берсе пока. Мин дә уйнаганым бар, моны уйнамыйм, җиңеллегендә уйныйм ди. Без әтисе белән аңлатып, син бит әле бу якта булганың юк, мәсәлән, ул ягында син бит әле бер кеше дә күрмәде, дүргәрмендә уйнаганны кирәклеген шулай итеп аңлаткач кына инде безне тыңлап чыга. Менә шул вакытта тыңлатырга туры килә. Алай отышлырак бит, без бит аны күбрәк беләбез. Шулай да менә сез үзегезнең балаларыгызны сезнең шикелле үк иҗат юлыннан китүен теләр идегезме, әллә аларның бу тормышта кирәклерәк булган башка һөнәр үзләштерүен телисезме? Ничегрәк? Мин инде алар ул темага алар белән сөйләшкән бар инде. Дөресен әйткәндә, техник белеме булса, укыганда, менә әйтәм, улым, менә хотя бы электрик, мәсәлән, или энергетик мында, ниндидер менә башка өлкәдә ниндидер строитель, төзүче булсаң да, врач булсаң да, мен әйтәм, бу гармон уйнауларын, кура уйнауларын сиңа әйтәм бер кайчан да кымачауламыйча, ул синең әйтәм любой компанияда, любой нидер бер чара була икән, син һәр вакытта да шушы игътибар үзәгендә булачаксың. Игътибар үзәгендә булачаксың. Шушы чарада, шушы бәйрәмдә. Врач эше әйтәм, ул синең инде бер кайчан да теге бетеп торган эшең булачак. Әйтәм инде менә техник яктан нинди дә булса бер ни алырга кирәк. Профессия алырга кирәк бит, нимә? Әйе. Һөнәр алырга кирәк. Мәдән кем әйтәм, гармоннар ниләрне онытмаска. Менә артист булып китүләре, без аны үзебез беләбез, артист булып китүләре, әгәр дә ул дөресен әйткәндә нәрсә иң беренче туры биргән кебек тотынып торырга кирәк. Иң авыры шул. Бүген син әзрәк кенә күренмәдең исә, арттан икенчеләре чыга, сине уже оныталар. Я башка мәҗлесләргә, бәйрәмнәргә чакырмый башлыйлар. Безнең бит ни төп кәсеп шушы бәйрәмнәрдә, концертларда чыгыш ясап, үзебезнең тегендә тиешле акчабызны, эшебезне алырга тиешле кешеләр. Аннан соң шул радиога әйтеп бирәбез, шул телевидениегә әйтеп бирәбез дигәндәй. Шуңа күрә мин уйлыйм инде, бик үк теге артист булып китмәсәләр дә бик яхшы булыр иде. Менә мин инде кичкенәсен аңлатам, әйтәм, безнең өйдә врач юк, әйдә врач булырга кирәк, врач. Төш кенә врач булсам, әйтәм, бик кирәкле кеше буласың. Буш вакытыңда курайда уйнарсың дип әйтәм. Әйтәм, дусларым булачак, әйтәм, башка врачлар, алар белән бу бик кирәкле һөнәр бит инде. Әйе. Инде уртанча абыйсы инде Рамил абыйларына инде, ул ансы спорт белән безнең күбрәк шөгыльләнә. Әйтәм, улың спортта шулай ук, әйтәм, курай белән баян кебек. Ул синең икенче параллель бара торган эшең булса, әйтәм, син әйдәм, әйтәм, я төзүче бул, я мин әйтәм, кем булам дип хыялландыр ялда.
Ул нигә техника белән дә бик дус бит, ул бик кызыксына, ул менә теге хуҗалык әйберләре белән шундый. Менә шул төзүчелек дигән нәрсәсе бар инде. Шуны әйтәм, менә син төзүче булсаң, архитектор булсаң, каядыр барсаң, әйтәм, ул синең спортың анда да кирәк булачак. Дип инде менә шулай торып аңлатам. Сез әйткәнчә инде менә техник яктан ниндидер бер икенче бер белем булса, яхшырак була. Ул бит инде менә пандемия вакытында дөресен генә әйткәндә без бит инде аңладык тормышның гел булай гына бармый икәнен. Ул җырчылар да җырлап тордылар, артистлар да уйнап тордылар үз рольләрен. Ләкин менә шундый бер көн килеп туды һәм бик күп кешеләр айрыша иҗат кешеләре бит. Узак артистлар утырды инде ел ярым, 2 елга якын менә бернинди эшләр. Инде бөтен җирдә эшләр башланып киткәннән соң да бит әле халыкка җыелып торган җирдә күренергә ярамый, халыкка анда 5-6 кешедән артык җыелырга ярамый, мәҗлес үткәрергә ярамый дип менә шулай торып зак еллар гына бит инде теге почти 2 елга якын инде. Менә сез бит икегез дә һөнәрегез буенча укытучылар, әйме? Сезгә менә мәсәлән концерт куярга ярамый, тегендә барырга ярамый, монда барырга ярамый. Сезгә бит инде кая барырга кирәк? Сезгә мәктәпкә барырга кирәк булган булыр иде, әйме? Менә бардым инде. Пандемиядан соң мин киттем мәктәпкә. Менә. Илназ нишләде? Мин бакчада калдым. Бакча каздым. Шушы хөкүмәт эше кирәклеген шунда аңлагач инде пандемиялар әзрәк юл ниләр дөньялар ачылып киткәч мәктәпкә урнаштым. Шушы балалар укыган Безнең мәктәптә. балалар да шул мәктәптә укыйлар. Шуңа күрә инде Татар лицее. кылыкта булырга кирәк дип. Алар минем янда теге 1-нче класс баласына авыррак бит инде адаптация вакыты. Аннары уртанчысы безнең 3-нче класста, олысы 6-нчы класста укыйдыр. Шуңа шул мәктәпкә барып кирдем. Татар милли мәктәбе 149-нчы татар лицее Совет районының бик яхшы мәктәпләренең берсе. Балалар укытам, вокал. Шулай итеп, и заодно үзебезнең балаларны караштырам менә шул. Дип шөгылем шул. Гүзәл вокал булгач, безнең монда гармон бар, әйме? Әйдәгез әле безнең тамашачыларыбызга бер җыр бүләк итик әле. Нинди җыр бүләк итик? Син кирәк. Юк, инде үзең генә әйтә. Мин кирәк. Һәркемнең язмышы. Нинди җыр башкарабыз? Рәзинә Сәйдгараев сүзләрен язылган, бик мәгънәле шундый матур сүзләр. Хәзерге тормышка туры килеп тора торган Илназ Бах иҗат иткән "Рәхмәт әйтеп яшик, язмышка" дип җырлыйсым килә. Бик актуаль дип әйтәләр. Һәркемнең язмышы төрледер. Һәркемгә бирелгән бер гомер. Зарланмый сагышка, абынмый ялгышка, рәхмәт әйтеп яшик язмышка. Зарланмый сагышка, абынмый ялгышка, рәхмәт әйтеп яшик язмышка. Без килгән без җиргә яшәргә, якты эз калдырып китәргә. Канатлар сынмасын, сынмасын иңләрдә, тормыш диңгезләрен кичкәндә. Канатлар сынмасын, сынмасын иңләрдә, тормыш диңгезләрен кичкәндә. Бәхетләргә тулсын язмышлар, янәшәдә булсын чын дуслар. Гөлсеннәр балалар, аязатсын таңнар, тыныч имин булсын дөньялар. Гөлсеннәр балалар, аязатсын таңнар, тыныч имин булсын дөньялар. Һәркемнең язмышы төрледер. Һәркемгә бирелгән бер гомер. Зарланмый сагышка, абынмый ялгышка, рәхмәт әйтеп яшик язмышка. Зарланмый сагышка, абынмый ялгышка, рәхмәт әйтеп яшик язмышка. Рәхмәт әйтеп яшик язмышка. Рәхмәт әйтеп яшик язмышка. Рәхмәт әйтеп яшик язмышка. Бик матур җыр, әфәрин сезгә. Рәхмәт. Менә Илназ, сез бит инде үзегез дә бик кичкенәдән гармонда уйнарга өйрәнгән, әйе бит? Әйе.
Кичкенеден инде менә әбиләр шулай килә торганнар безгә, кунакка әбиләр килә торган, авылдан да, шәһәрдән дә, Казаннан да кайталар. Алар мине залның ортасына өйдә кичкенә урынга утырталар да, гармонның кирәге белән тотып, байтыр. Үзем җырлый иде. Ну, монда уйный белмәсәм дә, байтыр җырлатканнар инде. Кайсы күчтәнәш биреп, кайсы конфет биреп, шулай иттереп. Менә улы малайга шул сезнең сәләт күчкән булып чыга инде, әйме? Шулайрак бер шикелле инде, аннары анда да шул кичкенә вакытта әни әйтәдер инде, апалар, күрше апалар да үлеп беттеләр инде, урыннар җмакта булсын. Әниләр каядыр чыгып киткән булганнар шунда. Мин күрше апалардан гармон күтәреп кайтып киләм икән кичкенә генә әле. Тегеләрнең имештер Фәния апаның туган көне булган, шуны котлап чыкканмын. Яңа бик хәтерләйм дә инде. Шуңа теге әни әйтәдер инде, бөтен күршеләр сине үткәндә җырлатып, кибеттән кайткан чакта инде, кибеттән түгел. Садиктан кайткан чакта кибет безнең кырыйда тимер юл кибете бар, продуктовый да бар инде, анда теге бөтен теге кирәк җиһазлар, кирәк яракларында да бар. Шунда шул апаларым безнең кайтуны уже көтеп торалар иде. Миңа кисә тутырып бер җыр җырлатып, я шунда шигырь сөйләтеп, ике яраткан җыр бар инде, берсе Яхсыз матур кызлар, берсе Тала-тала. Кисәгә конфет тутырып, печенье тутырып, но зато буш кайтмаган бит инде. Әйе, әйе. Шайтып җиргәнмен инде кайчандыр. Ә менә җырлар язу күңелгә моң кайчан килә башлады? Кайчан килә башлады микән? Бар инде. Яңа хәтерләйм инде әйтеп, шул көннең, шул сәгате, ел дип әйтә алмыйм. Ә беренче язылган җыр нинди җыр? Иң беренче язылган җырны нәрсә икәнен белмим, ләкин иң беренчеләрдән булып чыккан җырым шул аңла йөрәгемнең. Аңарча әле язылган җырлар бар иде. Ләкин шул теге популяр булып киткән һәм мине бүгенге көндә сәхнәдә кеше иткән җырларның берсе шул менә аңа бу ел нәкъ 20 ел ул җырга 2004 елда иҗат ителгән инде ул студент вакытта. Аңарча язылган җырлар бар инде. Хәзер истә түгел инде. Аларга бик теге мәгънәсе кызыксынмагач та онытылган. Хатыларымны алам, юксынудан янам, мин сине хаманда өзелеп яратам, кайт инде кайт җаным, газаплама юкка, яндырма көйдермә, түзәр хәл юк башка, аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтенәм ялварам, каршы килмә инде, кагыл йөземдәге кайнар яшьләремә, синсез мәгънәдә юк, җирдә яшәвем. Теге җыр кайчан языла дип җыр әнә шул Идекші булманда. идекші булмаганда. Без урамашып киткәндә. Шунда моңланып, нитеп шунда кай вакытта ниндидер күңелсез хәбәрләр ишеткәндә шундыйлар булган инде. Аның менә бер күреш үзе бер гомер дигән җыр бар. Ансы шулай ук инде теге бик якын дуслар. Бер араклы китә башлагач, шул вакытта язылды. Ничектер шул вакытта туры килде аның сүзләре дә, көй дә язылды. Нары ничектер радиоларда да, телевидениеда да, клипта бик җиңел генә эшләнде аңа. Җиңел дә һәм мәгънәле дә. Менә ничектер үз чираты белән барган кебек барды ул. Шуңа ни. Аннан соң инде Әйбәт шигырьләр килеп ләксә сразу җырлый башлый инде. Көйли башлый. Сүздән күп мәгънәсеннән менә мәгънәсез шигырьләр бик күп кайберләр. Ну, мәгънәсез дип әйтмәсем я, кайберләре менә рифмага туры килми, кайберләре инде тапталган тема, кайберләре менә шуны гади генә Күңелгә ята. күңелгә прям үтеп керә, ята гына түгел, прям кадап куйган шикелле менә шул. Аңа уже һәр хәлдә тотып алып җыр язасы килә. Шулай булгалы инде, аннан соң инде кайбер җирләрдә булабыз, күп кенә җирләрдә булгалыйбыз бит инде. Менә туган белән туганнар арасындагы мөнәсәбәтне күрәсең, кеше арасында әтигә, әнигә карата булган мөнәсәбәтләрен карыйсың балаларның. Кайбер менә туйлар, мәҗлесләр алып барабыз, ул чыга теге от хәтле балалар чыга, әти-әниләренә рәхмәтләрен шуның хәтле иттереп әйтәләр. Без артта güzellikкә утырганда безнең белән иттереп моннан кысыла, теге күз яшьләре. Бугазга тирләр килә Шуның хәтле иттереп менә теге тәрбияле, тәүфыйклы иттереп үстергәнә балалар. Аның хәтта теге зур гәүдәле бер туйда булгач, әтиләре юк иде инде. Мин әтигә шуның хәтле рәхмәтле, ул миңа шурпа белән кадыктырга өйрәтте дип әйткәч, менә әйтәм, кара, миндә өйләгеләргә өйрәтәм бит, миңа да әйтерләр микән? Миндә көрәк белән чүкештәргә өйрәтәм бит тегеләргә. Ничек тә булса дип инде. Төрле ниләр булган инде. Менә шу туганнарга карата булган мөнәсәбәтләрен күргәч кешенең, алар менә шундый безнең теге бер танышларыбыз бар инде.
Алар менә кая гына булсалар да, кая гына җирсәләр дә, аларның менә хәтта шундый теге гади бер нидер бер Сыер бозауласа да. Ие, менә сыер бозауласа да, мәчеләре дәвиләсә дә, бөтен туганнары белән җыелып бәйрәм итәләр. Авылдан индер чара буламы, урамда буламы, өйдә буламы, менә шуны хәтле алар туган җанлы кешеләр берсе-берсенә карата. Менә шуларны күргәч, нитәсең бит инде теге, карам әйтәм, бер җыр языйм әле. И һаман башта җыр идем әйтәм, ничек кенә әйтәм, яр я син бар туганым дигән җырны менә шундый бер форсаттан файдаланып, кешенең мөнәсәбәтеннән чыгып, шул җырны Әйдәле. иткән җырлап карыйк. Барлык туганнарга да бер мәдхия булып яңгырасын, сезнекеләргә дә, безнекеләргә дә. Uzak görüşmezsek, haller bilişmezsek, yüreğlerini bilmimin işlerge. Yar gelesin var, yar gelemin var, nihal tuğanım deyip yaşarge. Uzak görüşmezsek, haller bilişmezsek, yüreğlerini bilmimin işlerge. Yar gelesin var, yar gelemin var, nihal bıraktım diye deşerge. Uzak güreşmezsek, bir tınıyak değişmezsek, yüreğlerini bilmimin işlerge. Uzak güreşmezsek, haller bilişmezsek, yüreğlerini bilmimin işlerge. Yürek erini bilmimin işlerge. Ай, рахмәт. Шәп. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, шушы җырларны җырламыйча беренче ярамый, чөнки репертуарда да бар. Аннары хәзер инде халык тарафыннан да яратылган җырлар Әйе. дип әйтерлек. Һәм бу җырны, менә шушы җырларны туганым, аннан соң тагын бер күрешү бер гомер дигән җырларны кай вакыт мине мәҗлескә чакыралар, һәм шул мәҗлестә мин килеп ишеткәнче менә беренчәсендә ишеткән бар инде, гармун тартып бөтен кунаклар җырлап утыра. Димәк, бит инде бу җыр халык күңелендә, халык тарафыннан яратылган дигән сүз. Алар инде аны бер заман әйтәм бит, шундай берсендә кайдыр мишәрләр ягына баргач, дырҗан яклары булдымы хәтерләйм инде. Яр яле син бар, яр яле мин бар, нихәл братым дип җырлыйлар. Без бит инде туганым дибез инде. Алар да туганым ди инде, сүздә юк. Ну булар братым дип инде үзләренең абыйларына карата җырлаганнар. Аннан соң инде ахырда инде мин дә шул өстәп куйдым. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишәргә. Аның әйтәм, айлай җырламаска кирәк әйтәм. Узак күрешмәсәк, бер чынаяк чәешмәсәк, йөрәгәрне белмим нишәргә. Моны кайсы яктан алсаң да теге туры килә бит. Шуңа күрә безнең бит инде ул теге татарларның бөтен күрешү, очрашу шәй белән бәйле. Әйе. Шуңа күрә Бер рәхәтләнеп, тәмләйберләр пешереп, очрашып, күрешеп, туганнар белән аралашып яшәгәндә рәхәт нәрсәсе юк, ләкин хәзерге вакытта бик сирәккә әйләнеп бара торган күренешләрнең ни кызганы шәйме? Дөрес, менә мин ул пандемия вакытында шундый бер бик мәгънәле сүзләргә шундый бер җыр язган идем, күршеләр турында. Ничек искә төшерәләрме? Күрешүләр бетте, очрашулар юк. Менә шундыйрак сүзләр анда бүген SMS кына җибәреп, Онлайн сөйләшер хәр видеосездә. Бер яктан җайлы сүздә юк, ләкин бит инде ул күрешүгә ничтә. Күрешүгә ничтә шулай. Менә бу урында сорыйсы килә инде, үзегезнең туганнарыгыз ничек? Туганнарыгыз күпме? Ишле гаиләдәнме? Әйдә, кыскача гына үзегезнең гаиләгез белән дә таныштырып китегез әле. Мин үзем инде Арча ягыннан, ике абыем бар. Алмаз абый белән Нияз абый. Улус Алмаз абый инде, урданчысы Нияз абый, без үзебездә эш малай. Әти безнең инде туган авылы, туган Яңа Кенәр дигән авылдан, әни Уртап Шалым, Рөстәм Закиров белән инде күршеләр дип әйтик. Бүген көндә инде әти мәрхүм, кызганычка каршы.
әтейін ол ғұмыр бойы мен ошо балта ұстасы, ілігірек бүгінгі күнде пластик тәрәзелер, пластик ишектер қойсалар, темір ишектер, әти ілігірек енді мына шулай теге ағаш ұстасы болғаш, балта ұстасы болғаш, бүтін наличникларын матур иттеріп шундай теге орнаментларын, узорлар ясап, үз қолы белән шулай иттереп эшли торган. Әни инде мен ғұмыр бойы шулай медицина өлкәсендә эшләгән кеше, 50 елдан артык ғұмырын шу медицина өлкәсенә биргән кеше, шәфкать туташы. Алабый техник яктан алар инде шул әтнә һәм авыл хуҗалыгы институтын тәмамлап, алар техник яктан белгечләр инде, механиклар дип әйтәм инде, уртанча абыйда шулай минем. Мин бер үзем генә менә шулай музыкальный булып чыктым. Аны күбесе әйтә инде, сезне кем соң бу малай дип әйтүчеләр бар. Шуннан аларның семьялары бар. Олы абыйда 3 кыз, уртанча абыйның кызы белән малай, миндә 3 малай. Менә шулай иттереп, шаугыр килеп яшәп ятабыз инде. Теге әни янына кунакка кайтсак, бөтенебез бергә бүтән киләсе теге бүтән кешеләрнең үзебез бер сабантуй инде, бүтән кешеләр кирәк тә түгел дип әйтәм. Ату теге берән-сәрән генә, бер генә бала алса, бер генә бала кайта бит инде. Икәү генә, өчәү генә утыралар. Монда без менә бөтен гайда балалар белән бөтенебез бергә кайтып эшләк, уже бер сабантуй була. Шуның шикелле элегрәк тә менә мин әнинең ягыннан авылга кайтканда, әти ягына кайтканда да без алар ягыннан туганнар, әниләр безнең үзләре 9 бала инде. Алар ягыннан һәрберсе 2-3 бала белән кайтканда, сабантуйга урманга менеп китәдер, шаугыр килеп менә шушы сәйткәчә күрешеп, очрашып, үзе бер сабантуйдан соң икенче сабантуйга үзебез ясый торган шундый күңел чатлар бар. Менә бетте ул андый очрашулар. Мал суяра кайтсалар да бер өмә юк хәзер. Каядыр барсалар да бер өмә дә ясамыйлар. Һәрбер нәрсәнең техник эше, һәрбер нәрсә телефонда. Бөтен кеше дөнья куа, бөтен кешенең бер генә минут вакыты да юк. Ничә әйтә? Каядыр ашыгабыз, каядыр чабабыз. Эшләгән эше дә күрмим, бер генә минут вакыты да юк кешенең. Гүзәл сезнең гаилә ничек? Мин үзем тумыш белән Яршала шәһәрендә туып үстем. Әтием инде гомер буе ул водитель булып эшләде, шофер, ул Татарстанның атказанган водитель дип йөртә инде үзен кызык иттереп, чөнки ул рульдә йөргәндә дә җырлап йөри һәр вакытта. Ул 10нчы бала гаиләдә, бик теләп инде баянда уйнаган. Баяннар алырга мөмкинчелек булмагач, инде күршеләргә кирип, аларның молласларын җыштыргач, моңа баян биргәннәр дә бу гармон. Әйе, кирип мончада кирип өйрәнгән инде. Шул хәтле менә теләк көчле булган. Һәм шушы нинди генә чара булса инде эштә бөтен җирдә смотр художественный самодельство бу инде бөтен җирдә алдынгы рәттә җырлап, теге авылда да бөтен нинең теге зат армиягә затсалар, туй булса, бөтен җирдә шул инде. Хәзерге вакытта лайыклы ялда Тукай районы Яңа Бүләк авылында яшәп яталар әни белән. Бу инде безнең легендар җырчыбыз Илһам абыйның авылы, туган авылы. Әни инде гомер буе медицина үзәгендә эшләде, 40 елга якын медсестра булып. Хәзер шулай лайыклы ялда шибиләр үстереп, гектарлаган бәрәңге утыртып, бакчалар утыртып, авыл мәдәният йортында чыгышлар ясап, шунда чәчәк аталар. Икесе дә әни Кайсы җырлый, кайсы бии. Әни гомер буе хыялланган театрга нидәргә инде, театрда уйнарга. Менә хәзер аның тормышы, хыялы тормышка ашты. Авылда театр түгәрәгенә йөри, анда рольләр белән хәтта быел әле Питерга да бардылар. Әти шулай гармончылар ансамблендә дә ялгыз да җырлый инде, төрле конкурсларга теге пенсионерлар, ветераннар өчен үткәрелә торган чараларда катнашалар. Бик актив тормышлары. Сез бер бала булып чыгасыз. Юк, һәм минем сеңлем бар. Бер туган сеңлем бар Резидә. Ул сатучы, сәүдә белән сәүдә итә, сәүдәгәр. Ул чит илләр факультетын тәмамласа да сәүдәгәрлеккә кирип китте. Ә мин шушы кичкенәдән музыка мәктәбен тәмамлап, аннары педагогический колледжны кызыл дипломны тәмамлап, Казанга 2008 елда күчтем дә, башта туган авыл үзәгендә эшләдем. Рөстәм Закиров иҗат төркемендә Илназ белән таныштык та 2009дан бирле бергә тормыш иҗат итәбез. 15 ел инде була. 3 малай үстерәбез. Менә бу туганнар темасын дәвам итеп, 3 малайның бала чакталар бергә. Алар дуслашалар да, талашалар да дигәндәй, сугышалар да. Ләкин менә бу балаларның бит киләчәктә дә аралашып яшәсеннәр өчен туганлык хисләрен ничектер үстерергә, сакларга, аларга төшендерергә кирәк, күрсәтергә кирәк. Премьер күрсәтергә кирәк. Менә балаларда шушы туганлык хисләрен ничек тәрбияләргә тырышасыз? Ничек хәл итәсез алар арасында килеп чыккан бәхәсләрне? Алар арасындагы аның ләнәсәтеге куркыныч әйбер түгел бит инде, ул теге бер уенчыкны бүлә алмыйлар да, аннан соң булай тырышабыз инде. Менә безнең өйдә шундыйрак бер тәртип инде. Барсак бөтенебез бергә барабыз, бармасак теге син генә аерым, мин генә аерым, аның гына кая бара торган түгел инде. Алар үзләре әйтә инде. Без анда мәсәлән балыкка барасы бар, менә үмитләнеп планлаштырып торалар инде лагерьдан кайткач. Балыкка барабыз дип, олыс әйтә, мин кайтмыйча бармагыз.
дейінде лагерьдан. Ортаншысы мен қайтмышық кетмәгіз деген, міне хаман бітінісін әлі бірсі бір жерде. Шоңа көре енді теге барғаш бітініз бірге барға керек деп енді қояды. Міне ашарға кіреміз екен, ойнарға барабыз екен, қонаққа барабыз екен, бітініз бірге енді. Бұлай айырым шиырым жерген жоқ. Міне шул біздің теге тәртіптің бірсі шул. Аннары алар арасында болған айтек бұл ойыншық жекмәген нәрселер ватылған екен енді. Ол вақытлы шағына бір ойыншықны баш бәләсі той ватылса да, нешесе де. Ләкин енді сол вақытта үйретеміз енді, міне алма, тиме, ол сен бет енді бұл яштан шыққан ойнарға, оңа бер, ол ойнасын. Інекешіңні абый біле білігіз мәйтем, інекеш етіріп көре білігіз деп үйретеміз енді, айтеміз шо етіріп. Бұлай міне біздің туғанлардың, міне шо абый яқларынан да, шо güzelдің де, сіңлі сияғынан да, әр уақытта да қонақ келгенді күтіп тұралар. Алар бізге қонақлар келсе енді алар үшін міне зор байрам. Я өзіміз қоядыр. Алар не столько даже өзіміз қоядыр бар. Міне бізге кіші келсе деп күтіп тұралар. Міне абайларына бағалары шында алар бетіне бетінсбере еріп келер бетінде. Шоңа міне ол яқтан алар міне кішіні яраталар. Міне ушул туғанлық хисси тәрбиелеуінің бір мисалы бет енді бұл. Мен де шулай ойлаймын. Ол үйретіп болмайшын да, мына бұл сені абайың, мына бұл сені үйреттік. Алар енді өздерінше мисалы білен керек. Сіз білен генә түгел. Менә шул олысы теге үсә төшкәндә сораулар биргәли бит. Менә ди, мәсәлән, кемнеңдер бер малайды, мәсәлән, класста алыйк, ул бердән генә гаилә бер үзе генә ул. Аның менә бөтен нәрсәсе бар. Аның айфоны да бар, аны тегенә дә пара, монда да пара, тегенә пара. Ул бер үзе. Менә аңа везет дейне бу әйтә. Мәйтәм, менә кара. Пандемия башланды. Мәйтәм, сиңа күңелле булдымы? Син 3 нәкәшең белән ишек алдында уйнап йөрдең көннәр буе. Булды бит балалар, менә аның классташлары да арасында. Ул бер үзе, ул балконга киенгәндә чыгып утыра көннәр буе. Фотография җибәрәләр, мәсәлән, сезгә рәхәт, сезнекеләр эше, аларга күңелле бер-берсе белән. Без бер кая бара алмыйбыз дип. Менә шундый вакытта мәйтәм, күрәсеңме, мәйтәм, ни хәтле синең плюсың бар, синең энекәшләрең бар мәйтәм. Сиңа бу ягы да бар, бер теге ягы да бар дигән. Шуңа шуны аңлап үсәргә тырышабыз. Бирергә кирәк. Олысы күрәйин, менә безнең белән эшкә дә йөргәндә, юбилейларда чыгыш ясыйбыз бит инде бергәләшеп. Ул да күрә, менә шулай 3 малай кара безнеке шикелле дип әле ул. Теге атнада шундый ситуация булды. 3 малай. Эшдә чыкты котларга тиләрен. Бу камел утыра. Менә безнеке шикелле бит инде буларның да аермалары дип тикшеренеп утыра. Менә икесе уже семьялы, бәләкәйле, өйләнмәгән дип. Менә мәйтәм, качандыр сез дә шундый булырсыз дип. Күрәсең, мәйтәм, алар бөтенсе бергә чыктылар, ничек күңелле мәйтәм. Олысының да 2 бала, моныкы да 2 бала, әле бәләкәйнең мәйтәм тоже тиздән булачак. Менә нинди зур гаилә мәйтәм, ничек әти-әнисенә, ничек мәйтәм, рәхәт, нинди бәхет мәйтәм, шундый зур балалар, зур гаилә булып чыкканнар мәйтәм, котлыйлар. Ул шул хәтле оныклар, инде кочаклап алып. Зур бәхет. Уйнайбыз да, җырлыйбыз да, шау-гөр килеп яшибез. Уртак безнең эшләребез, тату безнең гаиләбез. Гаиләм җылы учагым, синең җылы кочагың. Суынмасын, сүрелмәсен, безнең гаилә учагы. Гаиләм җылы учагым, синең җылы кочагың. Суынмасын, сүрелмәсен, безнең гаилә учагы. Уйнап әле гармуныңны, сыздыр әле курайда. Гаилә безнең җырымыңны, таралсын бар дөньяга.
хәзерге тапшыруыбыз иҗат кешесе булсагыз да, ул ничектер иҗат турында да, ләкин шул вакытта төп сөйләшүебез барыбер гаилә кыйммәтләренә әйләнеп кайтып калды бит. Гаилә елы. Шулай булгачтын, ул инде менә сезнең кебек балаларын тәрбияләп, халкыбызга хезмәт итә торган кешеләрнең белән сөйләшкәндә һич кенә дә гаилә турында сөйләшмичә мөмкин түгел. Сүз барыбер үзеннән үзе шуңа кереп китә, әйме? Шулай ук менә быел әле Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан шәхесләр елы дип игълан ителде. Без инде үзебезнең халкыбызга хезмәт итә торган, инде безнең арадан киткән генә түгел, ә менә хәзерге көндә халкыбызга хезмәт итә торган шундый үрнәк шәхесләребезне үзебезнең тапшыруларыбызга чакырабыз һәм әлбәттә аларның халкыбызга әйтергә теләгән фикерләрен дә җиткерәбез. Сез ничек уйлыйсыз? Гаиләне әлбәттә төрле вакыт була. Савыт-сабада шалтырый һәрберебездә дә бар. Гаиләне, бигрәк тә татар гаиләсен, шын татар гаиләсе итеп саклап калу, гаиләнең учагын сүндермәс өчен нәрсә эшләргә кирәк? Сезнең инде азмы күпме тәҗрибәгез бар? Сез ничек уйлыйсыз? Икегездән дә фикер. Ничек сакларга? Быелгы шушы гаилә елы уңаеннан шушы елына шулай дип әйткән җитәкчеләргә рәхмәт. Россия Федерациясе җитәкчесенә, чөнки ничектер менә гаилә елы дигәч, укытучылар елында булды бит алдагы елларны. Аларга ничектер ул елларда менә басым дип әйтегән игътибар күрә бирде. Быел менә гаиләләргә бик күп гаиләләр, biz инде менә республика күләм чараларында да гаиләгә кагылышлы, гаилә темасына кагылышлы төрле чараларда катнашып, әйтик инде чыгышлар ясадык. Һәм телевизорны ачсаң да, фәлән елны гаилә, менә шул балалы гаилә, фәләнчә ел торган гаилә дип менә быел бит нидер премиялар да бирәләр, 20 ел торучыларга да бар, 30 ел торучыларга менә ничектер басым әйбәт күбрәк шуңа карата бара бит инде. Шуны әйтәс килә, бик зур рәхмәтле беренче рәттә. Аннан соң инде гаиләнең җылы учагы анда ничектер булырга тиеш микән, учагымы сүнмәсен өчен бензин күбрәк тиетергә кирәк инде. Уен көлке белән. Ләкин барыбер ул хатын-кыздан тора инде. Мин аны менә мин үз фикеремне әйтәм икән, ничектер мин анда миха үземне мактаган шикелле булам. Менә әти кеше эшләргә тиеш, әти кеше булай итәргә тиеш, әти кешедә генә акча булырга тиеш, ул гына таба дип. Алай дип әйтеп булмый инде. Бүгенге көндә хатын-кызларында машинада җиргәне бар, иратларында җәяү җиргәне бар. Шуңа күрә бөтенләй берендә иратныкы гына, хатын-кызныкы гына әйтмәс мин. Ләкин гаиләнең учагы да, бөтен тоткысы да, бөтен шушы яшәеше дә, җөрәге дә ул әни кеше инде. Әни кеше, хатын-кыз, аның 5 баламы, 10 баламы, бер генә баламы, гомумән баласы юкмы? Шундый семьяларда бар, ләкин аларның бит гаиләләре матур, менә алар ир белән хатын торып торалар, яшиләр. Алар инде риза шушыңа җәтәсен беренче әйтә алмый, ләкин бит аларның гаилә дип чакыралар, кая барсында. Аңа күрә ул инде теге семьяның, гаиләнең төп чыганагы, төп яшәеше һәм менә шушы зур йөрәге ул хатын-кыз инде. Әни кеше. Гүзәл нәрсә дип уйлыйм. Шокка тудыра. Ярый әле тапшырырга килдегез, әйе. Нинди акыллы фикерләр дип тыңлап тора. Исе акылым китеп. Аны бит гүзәл Иде әйтеп утырмый Иде аны. әйтеп утырмыйсың. Менә шушында ачыла серләр кешенең күңеле. Мин нәрсә уйлыйм инде, сабырлык кирәк. Хәзерге вакытта бөтен кеше ниндер тормышы да шундый ут кебек бит аны. Койны бөтен нәрсә, информация бик күп. Кай вакыт теге өлгереп булмый. Ул WhatsApp-тагы чатлар, ул телефонмы, ул Instagram-мы. Шул хәтле бөтен нәрсәне өлгерәсе килә. Өлгереп бетеп булмый. Беләсез бит, сездә мәктәп бар, темасы бар, тормышы бар. Өчесе 3 класста, өчесенең 3-4 нәрсәләр? Чат теге WhatsApp. Сәнгать мәктәбенеке аеры. Кайсы укытучы белән, кайсысының бу анасы юк, кайсының теге атасы кирмәгән. Ул 7 төрле чат аның, кайсы музыкальный, кайсы ни. Шуны өлгерергә кирәк. Хәзер менә шундый заманда яшәбез, шуңа күп нәрсәгә мин инде хәзер вакыт шундый ниндидер пустякны гызыгларга игътибар итмәскә тырышам. Пустякларга, мин сиңа әйтәм, успокойся дим, әйтәм, барбер булачак ул, надо тынычланырга. Шул әйбердән уңай ни табырга кирәк, уңай ягын. Мәсәлән, ниндер булган происшествиеның дип әйтик инде. Шуңа яхшылыкка өндәргә кирәк тә, тырышырга кирәк яхшылыкка, матурлыкка. Бер генә яшибез, вдруг иртәгәсе көн булмас. Шуңа авыр сүзләр әйтмичә, юкка барга теге үпкәләп яшәргә кирәк түгел дигәнгә нитә башладым менә мин. Позитив булырга тырышам. Надо, вот русча әйтүче миңа фраза ши, надо жить здесь сейчас. Менә шул. Минем хәзерге тормышның девизы шул. Менә гүзәл шуңа күрә хатын-кыз кулында дип әйтә инде ул. Чыннан да хатын-кыз Сәдәф шикелле. Все держится на пуговицах дигән бит әле. Аның мәсәлән алар сүзгә киттеләр, мин без инде алар Ломалайдан сүзгә китеп аш калдык дип әйтте. Ләкин шуңа да карамасам бар, идә менә ни
алай түгел инде. Нур юк эми, нур. Кичкене малай бабаларында калды каникулда. Ялды. Уртанчы малай мине белән, чөнки аның беренче көнне шу сәләткә китерә китте ише лагерга. Улы малай белән гүзәл чыгып киттеләр. Нигә? Суздылга. Шул нигә? Мәктәпкә. Шуннан ни? Хәтта күз яшь чыкты. Җылама. Шулары илә ни Ниндидер бушлык, салкынлык. Икәү генә мин аны без ачта калмыйбыз инде. Аллаһка шөкер, аның парнигында да, ашарына да, холодильнигында да. Эш ашауда түгел бит. Эш ашауда да гына түгел, менә нәрсәдер барбыр теге бераз шунда дирәк арттан өреп торган кеше алмаш. Өйрәтеп торучы булмаган. Хатын кызыл путеводитель. Benim әни дә шулай әйтә. Әти нык безнең оста куллый. Нәрсәгә тотынса шуны эшли. Ул теге чыга да аңламый каян башларга. Әни чыга да тәк. Әйдә бүген менә моны эшлибез. Иртәгә менә моны эшләп борып йөрткәндә ул бөтен эшне дә рәтләнеп, әйбәтләп салынып бара. Менә бездә дә нәкъ шул инде. Илназ иртән торып иләсләнеп басып тора да инде, җыр язым микән, әллә балчык ташый микән, әллә тегеләй итер микән. Мин чыгам да теге ничектер өйрәтеп тә җибәрмим, мин аны направлять итәм. Менә шул хатын кыз шул вакытта да бик каты кирәк дип саныйм. Бар эшне дә мин үзем генә башкарам дигән иң көчле ир атның да барыбер юнәлеш бирүчесе хатын кыз инде аның әйбәт. Шулай. Шуңа күрә менә шушлай бер-берегезне аңлап, бер-берегезгә терәк булып, бер-берегезнең илһамчысы булып яшәгез. Сезгә әле озын, озак, тигез, матур тормыш теләп калабыз. Балаларыгыз сау-сәламәт булып үсеп, киләчәктә сезне сөендереп, куандырып яшәсеннәр дигән теләктә бүгенге сөйләшүебезне тәмамлыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә тапшыруга килгәнегез өчен, вакыт тапканыгыз Бик зур өчен. рәхмәт безне чакыруыгызга, бик зур рәхмәт безне карап утырышларга, үзләренең вакытларын жәлләмичә, сезне шулай итеп безне хөрмәтләп, зурлап чакырганыгызга Аллаһның рәхмәтләре яусын. Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчеләренә дә, оештыручыларына да, алып баручыларына да, алып кайтучыларына да, барысына да Аллаһның рәхмәтләре яусын. Тагын күршеләр насыйп булсын, илләребез тыныч булсын, балаларыбыз көлеп торсын. Үзебез матур гына, сау-сәламәт кенә яшик. Шуннан да иң матур изге теләкләр, тормышыгыз матур булсын. Бүгенге менә кояшлы матур көн шикелле һәрбер көнегез шундый матур, якты, нурлы булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез студиядә кунакта тапшыруын карадыгыз. Бүген Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның ат казанган артистлары Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова иде. Әңгәмәне Әнҗи Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.